Исәнмесез, сезнең белән мин, тагын, Шаян. Исәнмесез, һәм мин Лилия Хайруллина. Хәтерлисезме? Без сезнең белән Уйный башлаган идек. уйный башлаган бер уен. Әйе. Һәм мин сезгә әйттем. Мин аны бик уйнап киләчәкмен. Әйе. Һәм икенче юлы без аны бергә уйнаячакбыз. Бик күп уйнадыңыз соң өйдә. Әйе, менә хәтта минем 20 Ничек вакыт җиткерәсез сез балалар? Эшләрендә эшләргә, уйнарга да. Бик зур тәҗрибә җыярга шундый уеннарда. Озак уйнагансыңнар инде. Әйе. Менә кем җиңәр микән? Әйдәгез карыйк әле. Әйдәгез. Менә хәтта мин 28 мең акчада җыйдым. Син бик бай икән. Әйе, бренди персонаж алырга мөмкин. Менә пингвин бу. Менә 5 мең һәм икенче. Алар төрлечә хәрәкәтләнәләрме? Әйе. Яисә шул кыяфәт белән генә аерылалармы? Сез песине, лягушканы, яисә пингвинны сайлыйсызмы? Әйе, пингвин буласы килә. Пингвин, ярый. Мин дә пингвин булам. Хәзер Марио уйнарбыз дип сөйләштек, диме? Менә. Әйдәгез. Нишләп минем башым аска караган? Аха. Кем ягылды? Сез җиндегез. Мин кызыл бит. Әйдәгез тамыр тапкыр. Всё. Бик күп уйнамагансың бугай. Уйнадым. Хәзер карыйбыз. Хәзер мин җиңдем. Тагын монда шундый тавыклар уйны бар. Аны уйнап Алар нәрсә карыйсызмы? эшлиләр? Күкәй салалар. Юк. Нәрсә эшлиләр? Алар монда йөгерәләр. Нинди картаны сайлыйбыз? Монда нә бәлки? Әйдә. Монда менә әйтеп басак, без бер яктан икенче якка барабыз дип әйтим инде. Сез җиңдегез. Ничек? Мин просто басам гына. Мин Билек ни өчен салам. басканымны да белмим. Бик матур чабалар булар. Менә калырга кирәк, монда калырга кирәк. Ә сез әнә анда йөрдегез Әйе. дә, анда өшеп киттегез. Ә мин Чөнки бассам, ул бастыгыз. аска китәме? Әйе, бассагыз аска китәсез, өстә булсагыз. Әйе. Аста булсагыз һәм бассагыз, Әйе. сез өскә китәсез. Иң соңгы тапкыр. Әйдә. Мин җиңдем. Җыннар очты төрле якларга. Ой, Тагын бер так. ну ярый. Оп. Сез шундый яңа сайладыгыз икән. Ярый. Тагын бер нинди уеннар уйныйбызмы? Монда Менә бу төрлесе инде бар. юникорн бу. Нинди единорожка? Булмы? Әйе. Анда сиңа менә бу единорогка ошаган Әйе. әйберне җыярга кирәк. Единорожканы. Әйе. Бик авыр бүтән уеннарны истә калдырган ничек уйнарга икәнен. Алар шул хәтле күп һәм төрле. В общем, мин аңламадым. Мин просто басып кына барам. Алтмыш. Сезнең дә 60, минем дә 60. Маңа туры китереп ясарга кирәк. Әйе. Тагын мондай бер бик авыр бирелә. Миңа да. Әйдәгез, хәзер кубок өчен уйныйбыз. Әйдә. 5 уен монда бар. Машиналар бар, теге тавыклар бар, танклар бар. Тавыклар шап китме? Кубик Шунда матур итеп менә шабалар. монда төрле карталар сайлана. Әйдә менә. Әйдә син бастың. Юк, ул үзе сайлады. Мин автомат рәвештә басам. Нәрсә эшләгәнне белмим. Монда бу Мин җиңдем, чөнки сез карта артында калгансыз. Хәзер икенче карта булачак. Мин җиңдемме? Әйе. Хәзер иң соңгысы.
сіз жеңілдіңіз. Мен жеңдім. Менде 4 балл, сізде 2 балл. Все, ойын бітті міне. Мен şu айтын, міне тауықлар міне бітті. Ой. Не қызық, тоғын нәрсе ойнайбыз. Сен көбірек білесің, ненде қызықлы ойындар бар Мұнда мұнда? тоғын, міне шындай ойын бар. Міне бұл шаған еме, міне бұл теге балықлар тұту бар. Аны ойнап бала ма? Бұла. Бұл теннисті білген еме? Ай. Сенің теннис ойнағаның бар ма? Ай, көп бар. Міне менің ойнаған жоқ екені көрді тұрам. Аха, рахмет. Бұл инопланетяниндар. Bir de kulağına basarın керек. Görmedim. Үлгірмедіңіз. Мен жеңдім. Қазір нәрсе айттыңыз әлі сіз балықларды тұту. Міне мұндай еді бұғай. Лапки. Міне. Ай, міне ол. Мен сені құтылайым, сен бүгін жеңдің. Жеңдім, çünkü мен көп ойнадым, һәм көп тұрыштым. Молодец. Шулай давам етемі? Тек ештәрін қарарға ұнытма. Әлбәтте. Қазір енді достар, біздің Шайн ТВ каналының Рутуб YouTube каналларына yazылығыз, лайклар қойыңыз. Қыңырауларға басыңыз, комментарийлар yazыңыз. Һәм менің ойламыша язарға мүмкін міне бүгін ойнаған ойындардың қойсысы сізге айыруша шадышларының комментарийларда yazыңыз. Һәм келесі ойынның нендейіні бізге ойнарға екеніңде yazсаңыз була. Менің ойламыша сіз мұны хәл ете аласыз, достар. Бүгінге біз сіздің білән сау болашабыз. Сіздің білән болдық біз, мен Лилия Хайруллина. Һәм мен Шаян. Әйбәт оқығыз, үйшәні эшләгіз, көп телефонда отырмағыз, хобби табығыз. Әтенелеріңізді тыңлағыз, тәтей болығыз, елмайт яшәгіз. Амин. Сағылығыз. Пока-пока. Амин.